إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Галимнәрне юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, улуглауларыбыз, хәмд сәнәләребез булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кылыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә Коръәндә күп кыссаларны гыйбрәт итеп хәбәр итә. Элек безгә кадәр яшәгән халыклар, җәмгыятьләр, кешеләр нинди тормыш белән яшәгәннәр, нинди гамәлләр кылганнар, менә без шуларга карап, ничек гомерләрен уздырганнарын һәм эшләгән гамәлләре нәрсәгә аларны китергәнлекләрен күреп белә алабыз. Һәм бозыклык кылучылар, гөнаһка чумганнар нинди нәтиҗәгә килгәннәрен өйрәнә алабыз. Һәм шул өйрәнгәннән соң ул кыссалардан нәтиҗә чыгарып, гыйбрәт алу һәммәбезгә дә тиешле. Чөнки кешеләр уйлап чыгарган кануннар, законнар үзгәрсә дә, галәмнәрнең Раббысы Аллаһы Тәгаләнең кануннары үзгәрми. Ничек бар, шулай дәвам итә. Һәм беренче буыннардан алып, дөньяда яшәячәк иң соңгы кешегә кадәр дәвам итәчәк. Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсенең 43-нче аятында әйтте: "Фәлән таҗида лисуннатиллаһи табдила ва лән таҗида лисуннатиллаһи тахвила." Аллаһ кануннарына син алмашлык та тапмассың, һәм дә Аллаһ кануннарыннан читкә тайпылырга да мөмкинчелек тә булмас дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз Коръәндә безгә хәбәр иткән кыссалар, хәл-әхвалләр, алар хак кыссалардыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм алар иң гыйбрәтле кыссалар булып торадыр. Һәм Аллаһ шул кыссалар аша безгә үгет насихатларын җиткерергә тели. Һәм бүгенге ушбу вәгаземдә мин сезгә Сәбә халкы турында сөйләп узасым килә. Һәм Сәбә халкы турында безгә Сәбә сүрәсе зикр итә. Һәм тәртип буенча Коръәндә ул сүрә 34-нче сүрә булып тора, Мәккәдә ингән. Һәм Сәбә сүрәсенең 15-нче аятында Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лaqad kana lisaba'in fi maskanihim aya." Сәбә халкының яшәгән урыннары мөгъҗиза иде дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни аларның яшәгән урыннары гаҗәеп иде дип әйтә.
Һәм әгәр дә тәфсир галимнәренең сүзләренә колак салсак, алар әйтәләр, Йәмен илендә Мәриб шәһәре янында элек зур бер ханлык булган. Ханлык рәвешендә яшәгәннәр. Алар яшәгән урын, шушы Сәбә халкы, яшәгән урын ике тау арасындагы үзәндә, Долина. Шунда яшәгәннәр, һәм яңгырлар явып, аларга су аккан. Һәм менә шул җирдә алар плотина төзергә уйлаганнар. Безнең татарча инде ул буа дип атала, инде ул буа, бия дип әйтәләр, әйме, плотина төзегәннәр. Һәм менә шул плотинага су җыела башлагач, шушындый гүзәл җир, саф һавалы, һәм инде зур уңышлы, күп җимешләр бирә торган уңдырышлы җир, шушы су белән тагын да күбрәк бәрәкәтен бирә башлый, һәм инде русча әйтмешли, они достигли посредством этой плотины огромного изобилия. Хәтта Ибн Кәсир ул аятларны тәфсирендә булай дип әйтә, Сәбә халкы яшәгән җирдә Аллаһ ниғмәтләре шул хәтле күп иде дип әйтә, хәтта бакчага кергән хатын-кыз башында яки кулында тоткан кәрҗине, җиләк җимешләргә күтәргән, тоткан, әйме, шул хатын-кыз ди, иелеп тора торган, сыгылып тора торган агачның җимешләре, алар ди, бер авырлыксыз үзләре төшә иделәр ди кәрҗиненә дип әйтә. Шул хәтле муллылык иде ди, йөрергә кирәк түгел, әллә кая менергә кирәк түгел, тилмерергә кирәк түгел. Шушы җимешләрнең күп булулары ди, ул хәтта кәрҗиннәрнең үзләре асылынып, һәм җиңел рәвештә җыела иделәр дип әйтә. Һәм шуңа күрә әлбәттә шушы галимнең сүзләре Сәбә халкының зур рәхәтлектә яшәгәнлекләрен күрсәтә. Һәм шул бер вакытны бер сахаба Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорый: "Эй Аллаһ илчесе, нәрсә ул Сәбә? Бер җирлекнең исеменме ул яки берәр кешенең үз исеменме ул?" дип сорагач, Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Сәбә исемле бер ир кеше булган, ул үзе гарәп булган, һәм аның 10 улы булган. Шуларның 6-сы Йәмен илендә яшәргә калганнар, исемнәре Азд, Ашгариюн, Химяр, Киндә, Матхаҗ, Аннар, һәм калган 4-се Шам иленә күчергәннәр ди. Бу күченгәннәр. Бүгенге көндә ул Палестина, Иордания, Сурия җирләре, һәм аларның исемнәре, шушы 4 улының исеме Лахм, Җузам, Гамилә һәм Гассан булганнар дип әйтелә. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу халык, Сәбә халкы зур рәхәтлектә яшәгәннәр. Хәтта Намл сүрәсендә күбебез ишеткәнебез бардыр, әйме, Сулейман алейхиссалам белән Билқис патша бикәсенең кыссасы. Шулай бит? Сулейман алейхиссалам һәр иртә көнне бөтен хайваннарны җыя торган булган, чөнки Аллаһ Тәгалә аңа хайваннар телен аңлауны биргән. Һәм шунда бер вакытны җыйганда Худ кышы, удот була инде ул русча, әйме, ул кышны күрми. Һәм кайда ул дип эзләнә торгач, ул кыш кайта, һәм нәрсә ди? Мин ди, Сәбә халкына, Сәбә илендә барган идем ди, һәм аларның башлыгы хатын-кыз икәнлеген күрдем ди. Ул патша бикә һәм аның халкы Аллаһтан башка кояшка сәҗдә кылуларын күрдем дип хәбәр итә һәм шуңа гаҗәпләнә. Һәм менә шул патша бикә Билқис, әйме, ул Сәбә халкының башлыкларының берсе иде. Һәм шуңа күрә бу халык Коръәндә күп кыйссаларда искә алына. Һәм галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгалә ди бу халыкка күп пәйгамбәрләрне җибәрде. Алар иманлы булдылар, тормышларында бәрәкәт бар иде дип әйтәләр тәфсир галимнәре. Ләкин ахыр чиктә алар тайпылдылар. Алар тайпылдылар, шайтан аларны алдады һәм хак юлдан яздырды дип әйтә. Һәм алар күферлеккә чыгып, әйләнә тирәләрендә булган күп кенә ниғмәтләргә шөкерсез булдылар. Күферлек күрсәттеләр. Һәм шуннан соң аларның мул тормышлары фәкыйрлеккә, туклылык, ачлыкка һәм байлыклары мискинлеккә үзгәрде. Һәм ахыр чиктә алар бөлгенлеккә төшеп, бүлгәләнеп, вакланып биттеләр дип әйтә. Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә бу кыссаны безгә 2-3 аятта китерә. 2-3 аят. Ләкин бу кыссаның әһәмияте шул хәтле зур ки, хәтта бу сүрә Сәбә сүрәсе дип аталды.
Һәм Сөлейман пәйгамбәр белән дә еш искә алына торган бер кыйсса булды. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, Сәбә халкы кыйссасы шөкерсезлеккә гыйбрәт итеп искә алына. Аларның бар нәрсәсе дә яхшы иде, ләкин күферлекләре, шөкерсез булулары, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш китерүләре аларның бөтен булган әйберләрен югалтуга китерде. Һәм менә бу сүрә иңгәндә пәйгамбәребезгә Мәккә шурында инде. Белгәнебезчә, пәйгамбәребезнең тормышы Мәккә шурына һәм Мәдинә шурына бүленә. Һәм Мәккә шурында иңгән сүрәләр, алар гадәттә кыйссалар, алар гадәттә вәгазьләр, үгетләүләр, насихатлар, уйлагыз инде, аңыгызга килегез инде, Аллаһны таныгыз инде дигән ни белән сугарылган, фикер белән сугарылган. Һәм менә бу сүрә иңгәч, Аллаһ Тәгалә иң элек Курайш кабиләсенә насихат кыла. Курайш кабиләсе, пәйгамбәребез шул кабиләдән иде, ул гарәпләр арасында иң данлыклы, иң бай, иң хөрмәтле халык иде. Иң хөрмәтле кабилә иде. Хәтта Курайш кабиләсе турында Аллаһ Тәгалә бер сүрә иңдерде. Ул кечкенә сүрә, кыска сүрә, аны бөтенебез дә беләбез, Лиила фи Курайш. Курайш кабиләсе җыелсыннар, бердәм булсыннар өчен. Илафихим риhlәтәш шитаи вас-сайф. Аларның елга 2 зур сату, 2 зур караван ясап, кыш көне Йәмен иленә барып, җәй көне Шам иленә барып сату алу эшләп, зур керемнәр алып кайтулары, зур бизнес ясаулары. Ул Аллаһның мөгъҗизасы булды дип әйтә. Илафихим риhlәтәш шитаи вас-сайф фәльяъбуду рабба һазал байт. Һәм шуңа күрә зур нигъмәтләр аласыз, бердәм булдыгыз, гарәпләрнең иң хөрмәтлеләре булдыгыз, зур бизнес ясадыгыз, ел дәвамында 2 тапкыр зур бер караваннар диләр ясадыгыз, шушы йортның Кәгъбәтуллаһның Раббысына гыйбадәт кылыгыз дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Ягъни искә ала, зикр итә, нәрсә биргәннәр, нәрсә булганлыкларын, димәк, нәтиҗәсе буларак шөкерле булыгыз. Шушы йортның Кәгъбәтуллаһның Раббысына гыйбадәт кылыгыз, аның таныгыз, аңа иман китерегез дип Аллаһ Тәгалә аларны үгетли, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шуңа күрә иң элек, әлбәттә, Сәбә кыйссасы аларга гыйбрәт булды. Ләкин Курайш кабиләсеннән соң бөтен кешелеккә, бөтен дөньяга, ахыр заманга хәтле булачак бер гыйбрәт булып калды, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Сәбә халкы яхшы яшәгән, тынычлыкта булганнар, иминлектә булганнар. Һәм ул бүгенге көнгә кадәр шушы ханлыкның, шушы җирлекнең кайсы бер йортлары калган, хәзер дә бар ул. Аның платинаның, шушы илдә булган платина, ул хәзерге көнгә кадәр аның кайсы бер тирәләре бар. Интернетка кирип карасагыз, платина Ма'риба дип язсагыз, ул чыга. Шушы Сәбә или русча инде ул Сава дип аталган, Савинский или Савское царство дип атала инде ул. Аның ярын карасагыз, аның бөтен рәсемнәре бар. Аның әсәрләре калган. Әмма ләкин мөхтәрәм җәмәгать, алар нигә шулай юкка чыкканнар? Нигә аларның бәрәкәтләре беткән? Чөнки алар пәйгамбәрләр килеп тә аларның шакыруларына, дәгъвәтләренә җавап бирмәгәннәр, кире какканнар. Нигъмәтләрнең кадерен белмәгәннәр һәм шөкерсез булганнар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларга берникадәр вакыт бирә. Уйланырга, кире кайтырга, фикерләргә, шушы нидән, гөнаһлыктан кире аңга килергә вакыт бирә. Һәм Аллаһ Тәгалә рәхимле, Аллаһ шәфкатьле. Ул безгә дә шулай. Менә арабызда бер генә кеше дә фәрештә кебек юктыр. Шулай бит? Арабызда беребез дә фәрештә түгел. Ягъни бер гөнаһсыз, чип-чиста, бер хатасыз бер генә кеше дә юк. Һәм кешеләр белән фәрештәләрнең аермасы нәрсәдә? Фәрештәләр бер кашан да гөнаһ кылмыйлар. Әмма кеше баласы, адәм баласы гомеренә бер тапкыр булса да хаталана. Пәйгамбәребез әйтте: "Куллу бани Адама хатта, ва хайрул хаттаин тәввабун" дип әйтә. Һәрбер адәм баласы хаталанучан. Ләкин хаталанучылар арасында иң хәерлеләре тәүбә кылучылары дип әйтә. Һәм Аллаһ Тәгалә, уйлап карагыз, Аллаһ Тәгалә әгәр дә без җибәргән хаталар сәбәпле безгә шундук җәзасын биргән булса, кем генә соң исән калыр иде? Кем генә соң кутылыр иде, мөхтәрәм җәмәгать? Юк. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз рәхимлек иясе.
Аллаһ Раббыбыз шәфкатьлелек иясе. Ул безгә бу тормышыбызда тәүбә кылыр микән, аңына килер микән, кире уйлар микән дип, һәммәбезгә дә вакыт бирә. Һәм шуңа күрә ул вакытны заяга, зирәгә, бушка үткәрергә тиеш түгел без, мөхтәрәм җәмәгать. Пәйгамбәребез дә безгә әйтә иде: "Хата кылсаң, аны шундук изгелек белән үзгәртергә тырыш" ди. Хаталанасың, теге кешелек белән, кешелек табигатың белән, кызасыңмы, теге нитәсеңме, әйме, ләкин хата кылсаң һәм хата икәнлеген аңласаң, аны шундук үзгәртер өчен артыннан ук изгелек кылып куй дип әйтә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва атбил саййәтәл хасаната тамхуха дип әйтә. Менә шушы гөнаһтан соң изгелек кыл ди, ул аның гөнаһыңны сөртер дип әйтә. Һәм шуңа күрә үзегезгә кагыйдә итеп алыгыз, әгәр дә сабыр итмичә дә бер әшәкелек кылсагыз, аның артыннан изгелек кылырга тырышыгыз. Һәм шушы әшәкелегегезгә үкенегез. Чөнки үкенмәсәгез, мәгънәсе юк тәүбәнең. Һәм изгелек кылуның мәгънәсе юк. Син әгәр дә гөнаһны гөнаһ итеп кабул итмисең икән, эшләгәнеңә үкенмисең икән, смысла нет. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә һәрберебез безгә, кешелекнең һәрберсенә ул вакыт бирә. Шундук газабын бирми. Әмма ләкин Сәбә халкы алар шушы адашуларында калдылар, алар шөкерсез булдылар һәм ахыры чиктә һәлакәткә юлыктылар. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Лaqad kana li sab'in fi maskanihim aya, jannatan 'an yamin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, baldatun tayyiba wa rabbun ghafur." Аллаһ әйтә: Сәбә халкы яшәгән урын мөгъҗиза иде. Ике зур бакча уң яктан һәм сул яктан Раббыгыз биргән ризыкларны ашагыз һәм аңа шөкер итегез дип әйтә. Нинди гүзәл шәһәр иде һәм гафу итүче Раббы дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, Йәмен иле кайда ул? Картага карасагыз, әйме, ул почти экватор янында ул. Ул көньякта. Анда эссе, анда кызу, анда чүлләр бик күп. Шул урында шушындый зур, бәрәкәтле һәм инде гүзәл бакчаларның булулары, зур җиләк җимешнең үсүләре, ул зур мөгъҗиза, мөхтәрәм җәмәгать. Әйме, кояшта кызыра, суы да бар, бөтенесе дә бар. Менә шул чүлләр тирәсендә, шул экваторга якын булган җирдә, шушындый зур уңдырышлы җирләрнең булулары, ул Аллаһ Тәгаләнең зур бер мөгъҗизасы һәм Раббыбызның кудрәтенә күрсәтә торган бер дәлил булып тора, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм гомумән саф һава, уңдырышлы җир һәм суларның булулары, алар һәммәбезгә дә бер зур бер ниғмәт. Без бүген прогресс дип әйтәбез, технология заманасы дип әйтәбез, 21 гасыр дип әйтәбез. Әмма ләкин хәтта кесәбездә булган телефон, электричество бетсә мәсәлән, нидер бер сәбәп белән электричество бетерделәр ди. Синең телефоның күпмегә чыдый? Бер көнгә чыдыймы, 2 көнгә чыдыймы? Аннан соң нәрсә? Аннан соң юк, телефон уже сиңа файда китерә алмый. Син аннан инде файдалана алмыйсың. Шулык бензин булсынмы, шулык машиналар булсынмы? Мондый машина бар, моның двигателе шундый, тегенең автокоробкасы шундый. Бензин гына юкка чыксын, бензин гына бетсен. Берәр кризисмы, фәләнме, төгәмме, бензин бетсә, нәрсә эшлисең ул машина белән? Төбе йөрисеңме? Кая барасың, кая китә аласың ул машина белән? Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без куллана торган ниғмәтләр, аларның кайсы берләре вакытлы, алар бетергә мөмкиннәр, алар булырга мөмкиннәр. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә биргән уңдырышлы җирме, яки агып тора торган суымы, саф һаваларымы, мөхтәрәм җәмәгать, алар һәр даим дәвам итә торган бер ниғмәтләр булып тора. Һәм тикмә генә түгел, кеше олы яшькә бар җиткән саен, кеше пенсия яшенә якынлашкан саен, ул тынычлык тели. Ул берәр авылга килеп, бакчасы булып, бакчасына казынып утырып, шушында тынычлап яшәүне тели, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки чынлап та бу безгә карый торган иң гади һәм иң зур ниғмәтләр булып тора. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә булып бетте Сәбә белән, Сәбә халкы белән? Ничек алар эшләделәр? فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل. الله Тәгалә әйтә, ләкин алар кире булдылар, кире борылдылар, алар баш тарттылар. Һәм без аларга сейл җибәрдек,
һәм аларның платиналары ватылды, юкка чыкты дип әйтә. Һәм аларның җимеш бакчалары ачы үләнгә һәм җимешсез агачлар бакчасына алмаштырдык. Аларның имансыз булганнары өчен без шулай җәза бирдек. Без шөкерсез булганнардан башка берәрсенә җәза бирәбезме дип Аллаһ Тәгалә әйтә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә бу сүзләр, әйме, فأرسلنا عليهم سيل العرم. Biz аларга зур сейл җибәрдек. Сейл, әйме, күп су агып, таулардан төшеп, харап итә торган ташлар белән буталып ага торган көчле бер әйбер, һәм ул гадәттә кешеләргә, халыкка, йортларга җимерү китерә, битерә аларны, әйме. Һәм шул рәвешле без харап иттек дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм тәфсир галимнәренең кайсы берләре әйтәләр, менә бу сүз ди, сейлул арим, монда су түгел дип әйтә. Моның мәгънәсе ди, арим сүзенең мәгънәсе ул күсе дигәнне аңлата. Крыса, комак. Әйме, күсе, крис дип әйтәбез без, әйме. Нәрсә эшләделәр? Алар менә шушы комаклар килеп, плотина эченә үтеп, кимереп итеп, аны зәгыйфләттеләр. Һәм ахыр чиктә кичкенә генә бер кояш, кичкенә генә бер яңгыр килеп, ул плотинаны җимерде дип әйтәләр кайсы бер тәфсир галимнәре. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу тәфсиргә дә исебез китергә тиеш түгел. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә гаять зур кодрәт иясе. Аллаһ Тәгалә, исегезгә төшерегез, Нух пәйгамбәрнең кыйссасы. Әйме, су баса башлагач, Нухның бер баласы кафир булды, бер малайы. Һәм Нух әйтте, кил улым, иманлы бул, котылыйк дип әйтә. Ул нәрсә ди? Мин тауларга менеп качам дип әйтә. Ләкин батып үлде. Шулай бит. Абраха патшасы Кәгъбәтулланы җимерергә теләгәндә, ул фил гаскәрен китерде. Аллаһ Тәгалә Абраханың гаскәрен ничек юк итте? Коръәндә фил сүрәсендә әйтелә, кичкенә генә кошлар вак ташларны, томшыкларны алып, шул ташларны ташладылар шул гаскәр өстенә. Һәм шулай итеп алар харап булдылар. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әгәр дә берәр нәрсәне теләсә, ул аны үтәячәк. Ул тормышка ашачак. Һәм хәтта кичкенә генә күсе дә шушы зур бер плотинаны җимерүгә китерә торган эшли ала, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм ахыр чиктә плотина ватылгач, аларның бакчаларына корылык килде, аларга шушы үскән агачлары, үләннәре, нәрсәләре, алар яраксыз хәлгә килделәр. Һәм аларның сөенечләре көйнешкә әверелде. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә бу кисса кешелек әһелләренә, кешелеккә зур бер гыйбрәт булып торды. Кайчандыр зур, бөеклек иясе, көчле булган бай халык ахыр чиктә юкка чыкты. Биттеләр, таралып бетерделәр. Һәм Аллаһ Тәгалә шөкерсез кешеләргә шул рәвешле үзенең җәзасын биреп, һәм кешеләр шуның өчен зур бәя түләделәр. Аллаһ барыбызны да бәла казалардан сакласын, һәммәбезгә дә шөкерле булырга насыйп итсен, һәм һәммәбезне дә иманлы итеп кылса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.